бар йөрәк. Эй, яңа ел, яңа гасыр, тормыш юлын гел яхшылабыр. Эй, яңа ел, яңа гасыр, тормыш юлын гел яхшылабыр. Үткән елның һәр көне, һәр вакыйгасы кабатланмас. Аларның һәр берсе күңел түрендә тылсымлы тартмадагы кебек саклана. Бигрәк тә җанны җылта торганнары кадерле. Бигүк күңелле булмаганнарына да урын табылган. Һәр хәлдә үткәннәргә кире кайтып булмый. Кадерләп сакларга гына кала. Сәгатьләр, көннәр, еллар уза, гомер ага. Яңа еллар җитә. Күңел дигән тылсымлы тартмагыз бары тик дулкынландыргыч, матур мизгелләр белән генә тулсын. Бүген бәйрәм алдыннан эшлисе иң төп эшләрнең берсе киләсе елга хыялларыгызны язып кую. Нәкъ менә деталена кадәр уйлап, күз аллап язылган хыяллар материальләшә ди психологлар. Сан буенча чикләүләр юк. Рәхәтләнеп хыялланыгыз һәм теркәп куегыз. Ә инде нәрсә ул бәхет төшенчәсен төптәнрәк уйлаучылар өчен Эрмитаж залында 5 бәхет символы күргәзмәсе ачык. Истәлекле вакыйгаларга туры китереп, бәйрәмнәргә бәйләп без бер-беребезгә бүләкләр биршәбез, теләкләр җиткерәбез. Яңа ел бәйрәмендә исә теләкләр кар яуган кебек ишеп ява. Кытай халкы, һәрбер кеше яңа ел алдыннан шушы рәсемнәрне алып, үзләренең иләрендә шуларны элеп куя торган булганнар, инде берничә ай үткәч, әлеге картиналарны ягып, шушы төтен аша барлык хыяллар, барлык символлар, барлык шушында сурәтләнгән теләкләр күккә тизрәк чыга аша дип саналган. Халыкның ментальлеге формалашуында символлар гаять зур роль уйный. Кытай халкына исә образлы символларның күп булуы хас. Тыныч илләрдә яшәү, сугышларның булмавы бу һәрбер халыкның, һәрбер кешенең иң зур теләгедер мөгаен. Бездә тынычлык, иминлек билгесе булып күгәрченнәр саналса, кытайлылар тынычлыкны фил образында тасвирлиләр. Кытайда дәүләт эшендә эшләү иң зур дәрәҗәгә ия хезмәт дип санала. Чиновник булу һәрбер Кытай егетенең зур бер хыялы, дәрәҗәгә ирешү һәм инде кайбер вакытта шундый кызыклы ситуацияларда булган. Әти кеше үзенең улы белән экзаменнарны бер вакытта биргән һәм инде синең ничә яшьтә булуыңа карамастан шушы экзаменнарны биреп син чиновник булырга мөмкин булгансың. Яңа ел теләкләренә багышланган рәсемнәрдә кызыклы теләкләр дә бар. Мәсәлән, шибәр хатын һәм сәләтле ул булу иң зур бәхетләргә тиңлиләр. Чөнки кытайлылар фикеренчә, бары тик матур кыяфәтле хатын-кызлар һәм ир балалар гына гаиләгә салынган традицияләрне саклап, яңа буынга тапшырып калдыра алалар. Әлеге фикер бу илдә бүгенге көнгә кадәр яши. Сәламәтлек зур байлык дип юкка гына әйтмиләр бит. Шуңа да теләкләрнең иң изгеләре арасында сәламәтлек, озын гомер. Кытай халкында Шоусин дигән алла алып килә. Һәм инде аларның төп символлары булып әлбәттә шафталу тора һәм инде шушы шафталу һәрбер халыкка яшьлек, озын гомер алып килә дип саналган. Әлбәттә Шоусинның кулында үлемсезлек эликсире булган һәм шушы үлемсезлек эликсире ярдәмендә озын гомер яшәргә мөмкин булган. Кытай календаре буенча яңа 2022 ел 1 февраль көне башланып китәчәк. Кытайлылар фикеренчә, кыш фасылының 3 дусты бар.
Булар бамбук, слива һәм нарат агачы. Көндәлек тормышыбызда иминлек һәм бәхет төшенчәләре, аларга бәйле символлар зур әһәмияткә ия. Һәммәбезнең дә сәламәт, озын гомерле буласы, дәрәҗәләргә ирешеп, гаилә корып, нәселебезне дәвам иттерәсебез килә. Ләкин символларга гына бәйләнеп, бәхет кешенең үз кулында икәнен онытмыйк. Ясында ни күрсә, ышканында шул булыр ди безнең халык. Шуңа да балаларны алай зурдан кубып, тәрбиялим дип азапланаска юк та бәлки. Алар барбер каннарына, жаннарына сеңгәнне үлге итеп, шуларны үзләренчә эшләү җаен таба. Гомер дигәнең бик тиз уза. 2022 ел Юлбарыс елы. Көнчыгыш календаре буенча киләсе ел озак вакытлар хыялларда гына калган якты, матур, көтелмәгән вакыйгаларга бай булачак. Ел хуҗасының стихиясе су. Киләсе елда эшне, фатир, яшәү урынын алыштыручыларга да ел бик уңай булачак. Хәтта башка җиргә күчеп китү вариантын да карарга була. 1962, 74, 86, 98, 2010 елда туучылар Юлбарыс елында туганнар. Бүген бездә кунакта Юлбарыс елында туучы, оптимистик рухлы кеше, балалар шагыйре, журналист, Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Йылдыз Шәрәпова. Йылдыз апа, исәнмесез? Исәнмесез? Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Рәхмәт. Сез бит инде Юлбарыс елында туган сәеме? Менә Юлбарыс елында туучыларны бик көчле рухлы, курку белмәүчән дип әйтәләр, менә бу сыйфатлар сезгә туры киләме? Туры килә кебек. Менә максатчанлык, аннары сон шул җаваплылык, ниндидер шушындый сыйфатлар бар инде. Мин теге башына баскан сайын бигрәк сикерә торган пружина төсле. Менә бит. Аннан соң бит инде яңа ел алдыннан без хатын-кызлар инде бар нәрсәгә ышанучан булабыз, бу инде иннең бизәлешенә дә, аннан соң инде табынга нәрсә куярга икәнен дә инде кат-кат уйлыйбыз. Менә сез ничегрәк бара хәзерге вакытта әзерлек эше яңа ел алдыннан? Табыңына түгел, менә яңа елга әзерлектән сөйләп китим әле. Без бу атнада теге котышкыш буран көнне Васильевага мөмкинлекләре шикләнгән балаларга чыршы бәйрәме үткәрешергә бардык. Спонсор булып. Гомумән безнең гаиләнең шундый традициясе бар инде. Без игелектән башлыйбыз. Үткәнне шушылай тәмамлыйбыз һәм инде яңа елны да яхшылык эшләп башарга тырышабыз. Һәм ел бик әйбәт кенә уңышлы гына үтеп китә. Субханалла. Ана шунысын әйтергә кирәк, Йылдыз апа, 2021 ел сезнең өчен зур уңышларда алып килде. Казан утлары журналы һәм инде Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергәлектә әзерләнгән әдәби конкурста сезнең шигырегез беренче урынга лаек булды. Без сезне котлыйбыз. Беренче түгел, икенче урын. Беренче урынга бик шундый үзебездә шаккаттык. Хабир Ибраһим чыкты. Мин аның шигырь язганын да белмидер идем. Ал балалар өчен, үсмерләр өчен шигырияттә беренче урын алды. Котлаштык инде. Монда бу конкурс нәрсәсе белән бик минем кадерле, чөнки анда ул ябык конкурс иде. Гомумән конкурсларның ябык булуын телим мин мәсәлән. Кемнең кем икәненә карамыйча, менә иҗатына гына карап, шушы шигырьгә генә карап җиңсен иде ул. Менә монда шулай булды. Һәм тагын бер нәрсә, минем бит быел менә тәмле сүзләр дигән китабымда чыкты. Туган телләргә багышланган ул минем татар теле. Уның бик матур рәсемнәре укуга алган сайын аны менә тоткан сайын тотасы килә шушындый шәп матур китап рәсемнәрен Илдус Әҗимов ясады. Яңа ел алдыннан бик зур бүләк булган инде безгә. Бик зур бүләк булды бу 22 ноябрь көнне генә. Ул минем китабадан төште. Нәшрият, Татарстан китап нәшрият китабасыннан. Алар да бик тырыштылар име. Шушы китапны бу туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән чыккан китап. Һәм менә минем шушы җиңүем Марат Гутовичка ул инде үзенә күрә бер исбатлау шикелле. Юк, мин менә бу китап теге булай гына чыкмаган. Мин чынлап та лаек икән. Мин
Тукай премия алган шикелле сөенде бана. Чыннан да Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Менә быел шушы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бик зур эшләр башкарылды. Бик матур ел булды. Дөрес инде аның төрле вакытлары булды, югалтулар да күп булды, ширләүләр дә дигәндәй. Алар барысы да артта калсын инде, Ходаем. Һәм менә туган телләр елы булуы, аны ничектер бик рәхәт үтте ул, шушы ни белән, шушы лейтмотив белән, шушы аваз белән инде. Чөнки әле без Аллах ибатыл белән бик күп мәктәпләрдә очрашуларда йөрдек. Балаларга калфаклар кигездек, түбәтәйләр кигездек. Менә шушылай итеп аларга татар булулары белән горурлануны салырга теләдек. Ул шулай ук нәтиҗәсез калмас дип уйлыйм. Әле менә киләсе ел инде туган тел елы булмаса да, ул әле дәвам итәр. Инде менә бу конкурсларда дәвам итәчәк дип бит инде оештыручылар әйтәләр. Барыбер ниндидер бер уйлану кичердек инде без. Ниндидер менә күтәрелеш. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Йолдыз апа, яңа елга нинди өметләр баглыйсыз? Яңа елга нинди өметләр? Барыбыз да инде яңа елдан зур өметләр баглыйбыз. Менә без быел улыбызны әйләндердек. Икенчесен инде узган ел бер туй үткәргән идек, быел име. Өметләр хәзер шул дәвани булу инде, Алла бирсә дә. Менә шушы китапларны үзем исән чакта балаларга өйрәтеп калдыру, оныкларга. Иң зур хыялым шушы, бүгенге көндә исән сау булып. Амин, амин. Шулай булсын. Бик матур теләкләр, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Хәмидә, алга таба да елларыбыз тыныч, матур булсын. Хәмидә зурдан-зур уңышларга ирешергә язсын. Имин булсын. Елларыбыз, киләсе еллар үткәннәренә караганда әйбәтрәк булсын. Безне яңа җиңүләр, яңа уңышлар, исәнлек, саулык, бәхет, шатлык көтеп торсын. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдагы минутларда сезне файдалы киңәшләр көтә. Көнчыгыш календаре буенча 2022 ел су юлбарысы елы. Белгечләр аны дөрес каршыларга киңәш итә. Бу чиракта бәхет урап узмас. Өйне зәңгәр су, ак, сары, кызгылт сары төсле уенчыклар, шарлар белән бизәсәгез яхшы. Юлбарыс ясалма чыршыны бик өнәмез. Игезгә хуш исле урман гүзәле алып кайтып куегыз. Яңа елны пижама яисә халатта каршыламагыз. Табигый тукымалардан тегелгән матур киемнәр юлбарыс күңеленә хуш килер. Киемегез зәңгәр су, кара, соры, соргылт, ак, кызгылт сары яисә сары булса яхшы. Ә инде 100% бәхетле булым дисәгез, бер яңа кием алыгыз. Ул һичшиксез яңа күлмәк дигән сүз түгел. Хәтта носки яисә алка булса да ярый. Ә менә ялтыр-йылтыр бизәнгечләрне курыкмыйча тагыгыз. Юлбарыс аларны бик ярата. Кая тагарга белмәгән бик күләмле, артык чагу бизәнчегез бармы? Аны тагар вакыт килеп җитте. Әлбәттә, тәмле ризыклар турында да онытмыйбыз. Эре мал итеннән әзерләнгән сый юлбарысның күңелен яулар. Кош ите яратсагыз, эре күркәдән яисә бик симез тавыктан ризыклар әзерләгез. Сары, кызгылт сары җимешләр дә юлбарысны канәгать калдырыр. Белгечләргә ышансак, юлбарыс елын каршылаганда өстәлдә балык булмаска тиеш икән. Ул моны яратмый ди. Юлбарыс көчле, сизелми генә якыная торган җәнлек. Шуңа күрә дә 2022 елда сизелми килгән үзгәрешләргә әзер булыгыз. 2022 елда бәхетле булыгыз. Үткәннәрнең һәр кадерле мизгеле фотосурәтләрдә, ә иң мөһиме күңел түрендә саклана. Бигрәк тә балачак истәлекләре. Яңа ел бәйрәмендә һәр кыз бала иң матур кар бөртеге булырга тели. Ак күлмәк яңа елның ак бәхетләр алып киләсенә ышаныч ул. Шуңа да сабый чактан калган гадәт буенча мин һәр яңа елны ак күлмәк киеп каршылыйм. Аклык, сафлык булганда иң изге теләкләр кабул була. Чынга ашмас кебек тыелган хыяллар да чынга аша.
Кадерле тамашачыларыбыз, яңа елда куйган максатларга тугры калып, яңадан яңа уңышларга ирешергә язсын. Күңелләребездә ышаныч уты сүнмәсен. Яңа ел һәр йортка иминлек, гаиләләргә тынычлык, муллык һәм бәхет шатлыклар гына алып килсен. Һәрберегезгә рух ныклыгы, күңел көрлеге, сәламәтлек телибез. Яңа еллар мөбарәк булсын.